إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалымдарны юқтан бар қылып, бізні өзінің игі-шегі болмаған сый-хөрмәтләрендә, киң ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мақтау ва улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһының әмерләрен үтәгез. Аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Әмерләрен тиешенчә үтәгез. Харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм Müslüman bulmagan halde ölüden Allah huzuruna kaytudan saklanığız dedi. Allah Teala Teberek suresinde ayette: "Kul aytti jitkir kişilerge de huvellezî enşa'akum." Allah sizni yoktan bar kıldı. Ol bizni yoktan bar kılmasa biz bulmaz idik. Biz bar çünkü ol bizni bar etti. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ. Şundan soң, sizni yoqdan бар qılğandan soң, işitу үшін. Bir-birinizni işitу үшін ol sizga qulaq işitу sәләтен берді dey. وَالْأَبْصَارِ күрү үшін sizga күзләр берді dey. وَالْأَفْئِدَةِ sizga йөрәкләр берді dey. Кайбер тәфсир галимнәре йөрәк, ақыл дип тә әйтәләр. Менә шушы бер ничә генә безгә биргән ниғмәтен санаганнан соң, Аллаһ Тәгалә безнең шушы ниғмәтләргә шөкер итү, рәхмәтле булуның дәрәҗәсен билгеләде. Мәктәптә укытучы балага билге куйган кебек, Аллаһ үзенең бәндәләренә билге куйды. Нәрсә диде? Мин сезне юктан бар кылдым, ишетергә кулак бирдем, күрергә күзле иттем. Әле аяк кулларны сөйләмәде, әле Аллаһ башка ниғмәтләрне әйтмәде. Нәрсә диде? Калилен ма ташкурун диде. Бигрәк әз шөкер итәсез диде. Как мало вы благодарите диде Аллаһ Тәгалә шушы ниғмәтләрен санаганнан соң. Шуңа күрә кемгәдер син Аллаһка шөкер итәсеңме дисәң, әйе дей, мин шөкер итәм дей. Син шөкер итәсеңме дисәң, әйе шөкер итәм. Аллаһ Тәгаләдән сорасак, без шөкер итәбезме Раббыбыз? Аллаһ әйтә: "Калилен" дей. Бик әз шөкер итәсез бит ди. Ниғмәтләр шул кадәр күп, шул кадәр кыйммәтле. Сез аларның кадерен белмисез, аларга шөкер итмисез диде Мулк сүрәсе Тәбәрәк 23-нче аятта. Азиз кардәшләрем, бүген без шул кадәр рәхәт, якты, киң, мул, тук дөньяда яшибез. Кай вакыт ниғмәтләр диңгезенә чумып, ул ниғмәтләрне көн-төн күреп алып, аның кадерен белми башлыйбыз. Аларның кадерен белмибез. Шушы килгән ниғмәтләргә сөйінмей башлыйбыз. Сөйінәсе бит инде, ул кичә дә килде, бүген дә килде, иртәгә дә килә, ләкин юк. Кайчандыр сөйенә идек, сөйінмей башлыйбыз. Әлбәттә, шөкер итмей
bir башлыйбыз, шөкер итмибез. Аллаһы Тәгалә безгә һаман бирә тора, ә кешеләр һаман зар кыла, һаман уфтана. Шунысы гаҗәп. Акчасы күбрәк зарлана. Мин үз тәҗрибәмнән генә чыгып әйтәм, башта имам булып эшләдем Сарманда. Анда гади кеше, сәүдәгәрләрнең дә сәүдәләре ул кадәр гөрләп бармый, ләкин кешеләр ничектер рәхәт, тыныч, шөкер итәләр. Аннары соң Аллаһ күчерде Түбән Камага, завод, кешеләр заводта эшлиләр, зарплаталар күбрәк. Ләкин тыңлап торам, Сарманга карый Түбән Камада халык күбрәк зарлана. Нишәптер аларга күбрәк җитми, аннан Аллаһ Казанга китерде. Әлбәттә, җәмәгать, Казанда сәүдәгәрләр дә башка. Казанда күп кенә эштә эш хаклары да башка. Кеше яхшырак яши, тормыш матуррак кебек, ләкин Казанда халык Түбән Камага карый күбрәк зарлана. Шуңа күрә нәтиҗә чыга. Аллаһ Тәгалә күбрәк биргән сайын, кеше күбрәк шөкер итәсе урында, күбрәк разый буласы урында нишләй? Һаман зарлана. Имам Тирмизи хадисләр җыентыгында китерә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Әгәр арагыздан берегез ди, иртәсен үз ятагында уянса ди, тыныч күңел белән ди. Иң беренчесе, карагыз. Тыныч күңел белән уянса ди, менә ул иртә белән күзен ачты, күңеле тыныч. Бу беренчесе. Икенчесе, тәне сызланулардан имин булса ди, сәламәт булса ди. Менә син иртә белән күзеңне ачтың, акырмыйсың, бакырмыйсың, кайдыр шапмыйсың, син тыныч. Тәнең бер җирең авыртмый. Бу икенчесе. Өченчесе, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Аның бүген җитәрлек ризыгы бар ди. Ират уянды, күңеле тыныч, бер җире дә авыртмый, әле тормады, бер җире дә авыртмый. Бүген аның бер көнлек проблемасы хәл ителгән. Семьясына, баласына иртәгә турында сүз бармый. Без бүген кайгырабыз, бер елдан нәрсә булыр микән дип. Biz bugün kaygırabız, 10 yıldan нәрсә булыр микән дип. Пандемия килгәч, башны тоттык. Кайсыгыз пандемияда 3 килограммга ябыкты? Кайгырып ябыккан булсагыз гына, ачлыкка берегез дә ябыкмады. Кайгырып, скоро ач калабыз дип. Аннары соң Америка җыдрык селки башлады. Мин Рәсәйне ашка үтерәм дип. Бүтән дөнья әйтте, без Рәсәйне ябабыз, санкциялар. Кем ябыгы бетте, хәлсезләнеп, ашамыйча. Кемнең машинасы искерде? Әлхәмдүлилләһ, әнә паркинг яңарып тора. Ә без һаман кайгырабыз. 10 елдан нәрсә булыр микән? Безнең балаларыбызга нәрсә булып бетәр микән? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Бүген ашарга ризыгың бармы? Менә 3 әйберне әйтте. Исегездә калдырыгыз. 3 әйбер иртә белән күзне ачканда. Күңелең тынычмы? Тыныч. Тәнең бер җиреңдә авыртмыймы? Авыртмый. Бүген кичкә кадәр ашарлык ризык бар. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Бүтән дөнья синең кулыңда диде. Весь этот мир в твоих руках диде. Син бүтән дөньяның хуҗасы бүген. Анда күршеңнең машинасы синекеннән әйбәтрәк, күршеңнең зарплатасы синекеннән күбрәк, күршеңнең фәлән, күршеңнең төгән калдыраларны. Шайтан бер качанда синең кулыңдагыны күрсәтми. Үз кулында күргәнне Аллаһка шөкер итә, кеше кулында күргәнне көнләшә, сызлана, нишәп аңа бар, миңа юк дип уфтана һәм кадерен белми башлый. Шуңа күрә җәмәгать, нәрсә ул бәхет дип баш катыра кешеләр. Кемгә акча җитми, кемгә диңгез җитми, кемдер 4-5 ел инде һаман бер машинада йөри, интегә бишара, кемдер 2 ел бер iPhone күтәреп тилмерә һаман. 2 ел буе алыштыра алмый iPhone-ын. Шул кадәр күп кайгылар җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям нәрсә диде? Менә, гәүдәңдә булган, күңелеңдә булган тынычлыкның кадерен белде. Тәнең сәламәт. Шуңа күрә күп кеше нәрсә генә, кайсы якка гына борсак та, тормышның муллыгын, тормышның байлыгын, рәхәтен нәрсәдән күрә? Акчадан күрә. Без
Ақшаға табынабыз. Біз малға табынабыз. Кімнің малы көп, ол бақытлы деп ойлаймыз. Кімнің малы аз, ол Аллах Тағала аны кемсітә деп ойлаймыз. Шуңа күрә байлық яхшыракмы, әллә саулыкмы дигән сорауга пәйгамбәребез җавап бирә. Борынгы кешеләр әйткәннәр, сәламәтлек дигән, сәламәт кешенең башындагы таҗы ди. Здоровье – это корона на голове здорового человека дигән борынгылар. Ләкин аның таж икәнен, шуннан да ул зур патшалык икәнен ди, сәламәт кешеләр белми, авырулар гына белә дигән. Шуңа күрә сәламәт кешенең һәрберсенең башында корона, они все цари. Ләкин аны авырулар гына аңлый. Сәламәт кешеләр аны аңлый алмый. Ясар ибн Джухани тапшыра. Бер вакыт без сахабалар белән, кешеләр белән җыелышып, сөйләшеп утырган бер мәлдә яныбызга Аллаһның илчесе килде ди. Һәм без күрдек ди, аның кәйфе әйбәт иде, настроениесе яхшы иде ди. Һәм аның башында тамчылар бар иде, су тамчылары җемелдәп тора иде ди. Шуннан соң арабыздан беребез: "Я Расулалла, бүген кәйфең бик әйбәт" дип әйтте ди. Шуннан пәйгамбәребез безгә карады да: "Әлбәттә, әлхәмдүлиллаһ" дип җавап бирде ди. Димәк, пәйгамбәребезнең кәйфе бик яхшы булган. Шуннан соң кешеләр байлык мәсьәләсен күтәрделәр ди. Байлык, муллык, ризык, ул бит инде гомер бакыена кешеләр шуны сөйли. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтте ди: "Аллаһы Тәгаләгә тақва булган кешенең бай булуында зыян булмас" ди. Әгәр дә кеше Аллаһтан курка икән, әлхәмдүлиллаһ, аның бай булуы, аның акчалы булуы зыян килмәс ди. Аның үзенә дә, җәмгыятькә дә, исламга да. Әлхәмдүлиллаһ, закатын бирә, садакасын бирә, малга табынмый, чөнки ул Аллаһка тақва. Аллаһка тақва булганның бай булуында зыян юк ди. Ләкин Аллаһка тақва булган кешенең ди, сәламәт булуы бай булуыннан яхшырак ди. Сәламәтлек яхшырак бай булуга карый ди. Ә яхшы кәеф ди, пәйгамбәребезнең кәефе, настроениесе яхшы иде. Бу дөньяның бер нигъмәте ди. Бу дөньяның бер нигъмәте ди. Шуңа күрә пәйгамбәребезнең кәефе бетсә, сахабалар тырышалар иде аның кәефен күтәрергә. Хәтта бер вакыт Гомар ибн Хаттабны күрә, пәйгамбәребезнең йөзе юк, нәрсәдер булган, ниндидер хәсрәте, кайгысы бар. Гомар күрә дәген: "Валлаһи" ди, "мин аны хәзер көлдерәчәкмен" ди. "Бер нәрсә әйтәм, көлдерәм мин аны" ди. Ни өчен? Чөнки пәйгамбәребезнең елмаюын, шат йөзен күреп, алар шатлана торган булганнар. Бу хадис шушы саулык байлыкка карай яхшырак дигән хадис, бу сахих хадистә килә. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә бу дөньяда сынау бирә, аның саулыгын какшата. Менә татарда сәламәтлек дигән сүз бар. Сәламәт дигән сүз, аның мәгънәсе ул гарәп сүзе. Ассаламу алейкум дибез. Ул имин дигән сүз. Имин, он обезопасен от чего? Аның йөрәге борчулардан имин. Сәламәт. Әтәне авыртулардан имин. Авырулардан, сызланулардан имин. Шуңа күрә сәламәт бул дигәч, сәламәтлек ул үзе мөстәкыйль сүз түгел. Сәламәт нәрсәдәндер сәламәт дигәнне аңлата. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сиңа сәламәтлек бирде икән, күңелеңә борчулардан, хәсрәтләрдән, тәнеңә сызланулардан бу сәламәт кеше була. Ә кемгә инде Аллаһ Тәгалә шушы сынауны бирде? Аның саулыгын какшатты. Шушы саулыгы какшаган, күңеле төшкән, хәле киткән, канатлары кайрылган кардәшләребезнең барып хәлен белү, аларның шушы сынауларын җиңеләйтергә тырышу, аларның төшкән күңелләрен күтәрергә тырышу, беләбез, иң саваплы, иң изге эшләрнең берсе булып тора. Зияратул аядатул марид дибез, авыру кешенең хәлен белү. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Иртә белән чыгып китсәң авыруның хәлен белергә 70 мең фәрештә дуа кылыр көне буе. Сиңа, синең өчен
Кеш белән барып хәлен белеп кайтсаң, иртәнгә кадәр 70 мең фәрештә сиңа дуа кылыр ди. Ләкин монда җәмәгать хикмәт тагын да тирән. Менә бу авыруның хәлен белү дигән сөннәт изге гамәлнең файдасы авырулар өчен генә түгел. Әйе, син авыруның күңелен күтәрәсең, хәлен беләсең, ризык әзерлисең, илтеп бирәсең, ләкин моның файдасы авыру өчен генә түгел. Иң элек моның файдасы сәламәт кешеләр өчен. Авыруларга сәламәт кешеләр кирәк кырда. Ләкин сәламәт кешенең янында авырулар кайвакыт күбрәк кирәк. Аларның бәрәкәте күбрәк. Шуңа күрә сәламәт кеше аягы, колы сәламәт, бер җире авыртмый, рәхәтләнеп хезмәт итә, эшли, әйе проблемалары бар тормышта, килә авыру янына. Һәм күрә, ул урыныннан тора алмый. Бер атна, ике атна, кемдер 5 ел, 10 ел урын өстендә ята. Һәм менә шушы кардәшенең өстенә төшкән проблемаларны күреп, бу сәламәт кеше нәрсә ди? Каралы, минем проблемам түгел икән әле ди. Миңа килгән хәсрәт түгел икән әле дип, авыру кеше нишли, үзе дә сизмәстән, сәламәт кешенең күңелен күтәрә. Аңа көч бирә. Һәм бу Аллаһның зур хикмәте. Бер дустым ничә еллар инде урын өстендә ята. Һәм кызганыч, Аллаһы Тәгалә аякларын алганнан соң ул намазга килде. 5 намаз ахылы булды. Һәм шуның белән бераз гына вакыт утырсаң да аңлыйсың. Ничек итеп мөселман кардәшебезгә аның бездән бер нинди дә кимчелеге юк, ул бездән яхшырак иншаллаһ кардәшебез, аңа йомышын үтәп, тәһарәт алу никадәр авыр икәнне күрәсең дә. Субханалла, без мөселманнар, кай вакыт сорасаң, синең тәһарәтең бармы дип, туктале, хәтерләмим. Без аны хәтерләмибез, бузганыбызны да, хәтерләмибез, алганыбызны да кайчак. Искә төшереп утырабыз. Әгәр дә син аны хәсрәт белән, Алла сакласын, ләкин хәсрәт белән боза торган булсаң, зур мәшәкатьләр белән тәһарәтне ала торган булсаң, син аны онытмасын. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, аңа дагын бер вакыт сорау бирдем. Достым дидем, моннан ул вакытта бер 10 ел үткәндер инде ул постельдә. Моннан 10 ел элек Аллаһы Тәгалә сиңа булган бер ниғмәтне алды, икенчесен бирде. Нәрсәне алды? Аякларыңны алды. Ләкин алмашка аякларыңа икенче ниғмәт бирде. Нәрсә бирде? 5 намаз бирде. Гыйбадат бирде, иман бирде. Ярар, 10 ел сабыр иттең, аякларың йөрми, ләкин 5 намазыңны укыйсың. Бүген төнне, әгәр дә Аллаһның фәрештәсе килеп, сине уятып, каралы, 10 ел элек Аллаһ Тәгалә бер ниғмәтне алган иде, икенчесен биргән иде. Бүген төнне килеп сине уятып, ярыймы, Аллаһ Тәгалә сиңа теге 10 ел элек алганын кире кайтара, аякларыңны. 10 ел элек биргәнне, 5 намазны кире ала. Син ризамы дип сораса, нәрсә дип әйтәсең мәйдан? Юк ди, 5 намазыңны бирмим ди. Шуңа күрә әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә иман биргән аңа, гыйбадат биргән, рухи сәламәтлек биргән. Менә бу дагын җәмәгать Аллаһның бөек бер ниғмәте булып тора. Кемдер баласы үзе сәламәт булса да, авыру бала белән сынала. Күңеле тышы, нигә миңа гына микән дип уфтана. Җәмәгать, моннан берничә ел элек Дирбышкага бардык хәзрәтләр белән. Шунда авыру балалар йорты. Балалар йорты төрлесе була, сәламәт балалар белән дә. Авыру балалар йортын күреп чыкканнан соң анда аңлыйсың, синең проблемаларың вообще юк икән тормышта. Әйе, ул балаларны күреп, менә шунда хәсрәтләнгәннәр. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте, без Аллаһка шөкер итәргә тиешбез. Үзебездән өстен, үзебездән яхшырак кебек күренгән, күбрәк ниғмәттә кебек күренгәннәрне түгел, үзебездән астагыларны күреп шөкер итә. Хәтта пәйгамбәребезнең сөннәтендә бик күп дугалар бар, авырулар янына килгәч. Ләкин бар бер дуга, ул дуганы син авыруга кылмыйсың, үзең өчен кыласың. Үзең өчен кылына торган зикр бар. Моны бәлки күбесе белмәй. Бу Имам Тирмизида килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, әгәр берегез
авырлыкка төшкән, бәләгә тарыган бер кешене күреп, мәсәлән, ана ул авырып ята, менә аның баласы үлгән, менә аның бизнесы янган, тагын нәрсәдер булган, шуны күреп, әгәр дә ул шушы сүзләрне әйтсә ди, Алхамдулиллахиллази афани мимма бталака бих ва фаддалани аля кафирин мимман халака тафдила. Моның мәгънәсе нинди? Алхамдулиллах. Аллаһ Тәгалә мине сиңа биргән сынаудан имин кылды. Аллаһ мине былай сынамады, алхамдулиллах. Һәм бик күп мәхлуклары өстендә мине каршында мине өстен кылды. Кемнеңдер аягы, кулы йөрми, кемнеңдер тормышы киләнме, кемнеңдер гаиләсе юк, кемнеңдер баласы юк, кемнеңдер якын кешесе үлгән. Синең әтиәнең исән барып хәлен дә белмисең, кемнекедер үлгән, бик барып хәлен белер. Менә шуңа күрә ул кешегә төшкән авыруны күреп, алхамдулиллах, Аллаһ миңа мондый сынауны бирмәде дип әйтсәң, аңа килгән сынау сиңа килмәс диде. Аллаһ сине шул сынаудан саклар диде. Ләкин галимнәр әйттеләр, бер примечание искәрмә, авыру кеше янына килсәң, хәсрәткә төшкән, моны эчтән генә әйт ди. Чөнки кешенең хәсрәтен күргәч, алхамдулиллах дисәң, ул аңламаска мөмкин. Ләкин гынахка чумган кешене күрсәң, тавыш белән әйтсәң дә була ди. Кемдер исереп йөри, айный алмый, классташың, күршең, абыең, энең, аны күрдең дә әйтәсең, алхамдулиллах, Аллаһ мине брат, миндый сынау белән сынамый дип әйтеп куйсаң, бәлки аңа бер вагаз булыр. Менә шуңа күрә, менә мондый дугада күрсәтә нәрсәне? Бәләгә тарыган, авырлыкка төшкән кешеләр, алар безгә Аллаһка шөкер итәргә ярдәм итәләр. Шушы вагазны язганда Җәлил хәзрәтнең бер сүзе искә төште. Ул инде безне шулай яшь хәзрәтләр белән чәй ичеп утырганда, бераз гына катырак итеп әйтте инде ул аны, бәлки минбәрдән әйтмидер. Мин бу сүзне язганда, валлаһи дип әйтәм, Җәлил хәзрәтнең монда килеп беренче сафка утырасын белми идем. Аллаһ Тәгалә аны китерде бүген. Шулай сөйләшкәндә ул әйтә: "Эй егетләр, сез яшьләр ди. Әле гаиләгезнең, мәхәббәтегезнең кадерен белмисез ди. Кайберегез бәлки йөридер әле ди, хатыным үлсә яшен алыр идем дип ди. Яра хатын үлде, яшен алам дип ди. Ә менә безнең яшькә җиткәч ди, иртә белән уянгач күзне ачып карарга куркасың ди. Башта хатынны тотып карыйсың, җылым икән дип ди. Аннары соң алхамдулиллах дип күзне ачасың ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, иртә белән уяндыңмы? Алхамдулиллах, күңелең тыныч. Тәнең авырулардан, сызланулардан имин. Бер көнлек ризыгың бар. Шөкер ит, сөен, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кыл. Аллаһ сиңа бәрәкәтен бирер. Раббым Аллаһ авырып ятучы апа-абыйларыбызга үзенең ярдәмнәрен бирсен. Авырудан шифа бирсен. Авыруларны караучыларга еллар буе шулар янында булган әтиәниләренә, хәләл җифетләренә, туганнарына Аллаһы Тәгалә сабырлыклар бирсен, әҗр саваплар бирсен, көндезләрен ураза тотып, төннәрен тәһаҗҗүд торган әҗрләрне шушы авыруларны караучыларга Раббым насип итсен. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.